Гыйләм Чатыртауга менсәм, Чатыртауга менеп күз сирпесәм, офыкларым 100 кат киңәйде. Гомер буе йөртәм күңелемдә шул ноктадан карап күргәнне. Чатыртауга менеп бер җырласам, ак каеннар калды шаулашып. Китә алмадым ташлап мин аларны, яшәгәнгә хисләр аңлашып. Чатыртауга менеп бер сызгырсам, байбаклары җавап кайтарды. Ши җирләрнең оҗмак җәннәтенә алыштырмам туган якларны. Туган як тәхете Чатыртау, исәнме? Вакый заманнарда, дәһшәтле бузлык чорында, мамонтларның күз карашын хәтереңә сеңдереп, калыккансында, бүген инде туган ягымның йөзек кашы булып, күпме күңелләрне әсир иткәнсең. Янәшәндәге дулкын-дулкын таулар иңенә басып, меник әле синең ияреңә. И бу җиһанның гадел минутлары, и бу җанның упалар упканнары, уй-хыялларына канат куяр өчен шушындай лаек иеклек кирәк икән. Җиле, Чатыртау җиле үз катына кешеләр менгәнне нинди ярата. Заргып көткән була, уйнаклап килеп кочаклап ала да. Шатлыгыннанмы? Әле җырлый, әле көлә, әле үкси.